TMTV. Сәлам дуслар, Татмус ТВ телеканалында тәмле көрәш тапшыруы. Һәр атна саен без сезне тәмле рецептлар белән сыйлыйбыз һәм бу атнада да әлеге кагыйдәгә тугры калырбыз дип уйлыйм. Һәм бүгенге тапшыруның кунагы Вагапов фестивале лауреаты, популяр җырчыбыз Артур Шугаепов. Каршы алыгыз, Артур Керәйдә. Керәйдә. Сәлам, Булат. Ва галейкум ассалам, Артур. Ва ассалам. Мин бош кул белән килмәдем, Булат. Күренеп тора. Күчтәнәчләр белән килдем. Андый күчтәнәчләрне без яратабыз. Хайран дигән әле монда. Рәхәт лукум. Хайран күптер инде дип ышанып калам. Әйе. Шулай бит. Бик тәмле чәйләр алып килдем үзеңә, Булат. Ярар, бу Башкортстаннанмы, Татарстаннанмы? Башкортстаннан алып килдем. Мин әле ни өчен Башкортстан дип әйтәм, чөнки Артур безнең Башкортстанда, Татарстанда җырчысы. Ничек әйтсәк дөресрәк булыр? Кайсысыныкы күбрәк? Ике якныкы да инде. Мин үзем Алабуга якларында тудым, дисәң дә була инде. 50-гә 50. Әйе. Кайда туганыңны, ничек үскәнеңне, ничек җырга килгәнеңне әлеге тапшыру барышында ачыкларбыз. Ә хәзергә әйдәгез тәмле көрәшне башлыйк. Артур, безнең тапшыруыбызның кагыйдәләрен аңлатырга тиештермен дим сиңа. Тапшыруыбызның башында ук. Безнең телевизион тамашачыларыбыз, менә анда хәзер телевизор артында утыручылар име, юллар рецептлар. Син шул рецептны карыйсың да, фотосын мин сиңа күрсәтәчәкмен. Һәм шул рецепт буенча нәкъ шундый ризык әзерләргә тиеш булачаксың. Әзерләрбез Әйе. Әгәр дә син менә шул рецепт буенча ризыкны нәкъ шулай әзерләсәң, безнең тапшыруыбызның спонсоры булган Кукмара савыт-саба заводы табасы синеке булачак. Әгәр дә юк икән, әлеге таба шул рецептны юллаган тамашачыбызга китәчәк. Әзерләп карарбыз булат. Әзерләпме? Әйдә хәзер экраннарга карыйк та, кем сиңа каршы бүген көрәшә икән? Тикшерик әле. Казан кызы Гөлназ Фасхетдинова. Телләреңне йотарлык тәмле пицца рецептын юллаучы Гөлназ бүгенге көндә декрет ялында. Ике бала әнисе гаиләсен төрле-төрле пиццалар белән сыйларга ярата икән. Хәтта күп кенә кызыклы пиццалар рецепты булган махсус сайтта да утырам ди ул. Артур да минем кебек матур һәм тәмле пицца пешерә алыр микән? Карарбыз, диде Гөлназ. Шулай иттереп, Артур сиңа каршы бүген Казан кызы Гөлназ көрәшә икән. Менә шундый пицца китергән безгә. Җибәргән дөресрәге, фотосын җибәргән, пиццасын түгел. Нәрсә әле күрәсең монда? Гадәти пицца инде. Монда инде помидор, колбаса, Әйе. маслины, Әйе. һәм инде Бу майонез. нәрсә, бу нәрсә, бу менә бу. Бу гөмбәме бу, кәбестәме бу, шунда нәрсәдер. Нәрсәдер салган, Суган инде бу, белмим. нәрсәдер салган, әйе. Һәм Суган әлбәттә турап инде, салган, һәм әлбәттә инде Камыр. камыр. Син пицца пешергән бармы бер тапкыр? Әйе. А, алайса сиңа бер дә авыр булмаячак. Мин сиңа уңышлар телим. Әйдә. Бик зур рәхмәт. Димәк, Артур, җиңнәрне сызганабыз да. Мин әзер инде. Әйе, бон аппетит дип итальянча бер итальяна, башкортча, татарча пицца әзерлибез, шулаймы? Нәкъ шулай. Я, Артур, бөтен нәрсә дә бар. Син сораган әйберләрне алып бирдек. Камырны бераз гына соңрак басырбыз. Әйдә, хәзер турый башлыйбыз. Бисмилла дип башлыйбыз, әйме? Бисмилла дип, әлбәттә инде, әйдә. Нәрсәдә башларбыз? Суганнан башларбыз бәлки, әйме? Суганны нишләтәбез? Суганны кыздырабыз табада, май белән. Инде кыздырабыз дигәндә, безнең тапшырубызның генераль спонсоры Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлык җәмгыяте. Кукмара сәүдә маркасы вакыт белән сыналган савыт-саба Германия технологиясе буенча үзебездә Рәсәйдә җитештерелә. Һәм уңайлылык өчен әлеге заманча савыт-сабаны сез интернет кибет аша да алырга мөмкинсез. Һәм кара, менә Башкортстанда буласыңмы син, Татарстанда буласыңмы? Әйе, әйе. Америкада буласыңмы? Менә Кукмара савытын алганда астына кара кирәк. Аны менә Кукмара дигән Кыза башлый, фирменың, юк, юк, инде. Кукмара дигән фирменың логотибы бар, күрсәтәсем килә сиңа, әнә кара. Күрдеңме? Менә шундый чын, дөрес табалар гына алыгыз һәм синең бүгенге көрәшең дә менә шул таба өчен барачак. Менә монысы өчен көрәшәсең син, аның өчен көрәшә Гөлназ. Аңлашылды. Әйе. Аларның кибетләре Кукмарада да бар һәм Казанда да. Павлюхин урамы 114 адресы буенча урнашкан кибеттә һәм шулай ук Рихард Зорга 11Б адресы буенча урнашкан Горки парк сәүдә үзәгенең беренче катына керәсез. Менә шул табаларны, һәр төрле кәчтрүлләрне сайлап аласыз да төяп өегезгә алып кайтып китәсез. Рәхмәт спонсорыбызга. Дәвам итәбез. Мин хәзер башлыйбыз. Кукмара табасын җылыта башлыйм, кыздыра башлыйм бераз гына. Артур, син безгә беренче килүең. Беренче тапкыр мин. Гомумән сине син белән беренче аралашуым тормышымда. Болай теге күрешкән генә бар кебек, каядыр. Шулай бит, мин синең турында бер нәрсә дә белмим дип әйтерлек. Шуңа күрә син үзең турында хәзер бераз гына кыскача гына таныштырып узасың. Менә мәсәлән, мин шундый-шундый менә Татарстанның Алабуга шәһәренә тудым да тиз генә айдым. Башкортстанга, анда укыдым да килдем Казанга, монда хәзер килеп җиттем шулай килеп. Эшли, эшли, яме. Булдырасыңмы? Эшләп сөйли аласыңмы? Сөйли алам, вообще без проблем. Әйдә, әйдә. Давай башладыкмы? Башладык. Мин Башкортстан җегете. Үзем Алабуга якларында туып үстем. Һәм инде Ничә яшькә кадәр? Ансы мөһим. Менә туу белән әни белән әти Башкортстан якларына кайтып киттеләр. Так. Башкортстанда мин инде Сәбәпләрен тормабыз инде. Тура, тура. Башкортстан якларында туып үстем. Һәм инде җырга минем әнием өйрәтте. Әниең музыкант. Әнием җырчы, биюче, хореограф үзе. Андый кешеләр бик талант дип әйтәләр. Киң кырлы талант. Әйе, минем әтием военный. Так. Әни сәнгать кешесе. Менә шулай туры килгәннәр. Кыскасы, әтиең военный хәрби булса да, әниең әтиеңне биетә инде. Сәнгать, сәнгатьне аңлаучы кеше. Сәнгать аңлаучы кеше. Аңлаучы кеше, әйе. Яхшы, яхшы, яхшы. Биетү турында әйтмәдем. Яхшы. Нәрсә турында? Юк, биетү турында дим. А, бу нәрсә ул? Бумы, бу синең суган, син тураган суган. Пычагыңнан китеп таралып шулай. Ярар, ярар, әйдә. Ярар, болай инде өстәлдә бераз суганнар булырга тиеш. Шуннан, Матурлык өчен әйме? Шуннан ярар, Әйе. Син гаиләдә бер баламы? Гаиләдә без ике бала. Минем бер туган сеңлем, ул аранжировщик, гитарист, менә шулай музыкант. Бөтенегез дә музыкантлар. Бу сиңа синең җырларны аранжировкасын сеңлең язамыни? Так, җырларны миңа әнием иҗат итә. Сүзләрен дә яза әни. Сүзләрен дә яза әни. Сәхнәдә ничек хәрәкәтләнергә анысын да әни куя, чөнки ул биюче. Так, аранжировканы миңа сеңлем ясый. Гитараны үзе прописывает. Менә җырларга да җырларга инде. Так. Әти хәрби, әти сөйләшеп куя ниләр белән анда. Точкалар белән. Киңәшләшәбез инде әти белән. Ул миңа әйтә, менә шушы җыр туры килә, бу җыр туры килми сиңа, синең репертуарыңда ул җыр бик тә, ну, сиңа батмый дип әйтә, яисә Әйе. шәп дип. Икенче җыр, улым, эзләп кара әле. Алайса продюсер булып чыга түгелмесең инде әти, бераз. Ну, сәнгатьне аңлаучы кеше инде. Продюсер ул икенчерәк кеше була инде. Ярар, суган әзер, ансы аңлашылды. Суган түгел монда, әйдә мин кыздыра торам, син башка берләр туры торырсың, әйме? Минем сорыйсым килә, син үзеңнең менә үзеңнең музыкаль сәләтеңне кайчан тойдың? Әниең тойдымы әле, син хәтерләгәнчә үкме, син менә Әнием 3 яшьтә, 2 яшьтә, бәлкем бала чакта син бик матур җылагансыңдыр теге, тональностьтан чыкмыйча. Син елый башлыйсың да. Җырладым да, еладым да. Юк, до минорда, һәм до минорда елап бетерәсең шулай, мәсәлән. Ансын инде мин. Кара әле, моның бит таланты бар икән. Бәләкәй чакта миңа әнием сөйләде. Мин җырлый башладым. Әни, әнигә кушылып. Так. Дигән нинди җыр әле ул? Салаватның. Салават җырлары бик күп, аны беләсеңме? Бер меңнән артыграк түгел микән? Ташлама, әнкәй, ташлама мине изге догаңнан дип җырлап кушылып утырган идем. Кара әле, җырлама әле, улым. Син миңа комачаулыйсың. Әйе. Мин инде җырлый башлаганмын инде. Ярар, улым, җырла, җырла дигәч, ташлама, әнкәй, ташлама дип җырлый башладым инде менә. Аннары бәләкәй чактан инде конкурсларга Шуннан әни мине бер дә ташламый. Җырлар да җырлый. Юк, юк, юк. Аллага шөкер. Әйбәт, Аллага шөкер. Бәләкәй чактан без конкурслар буйлап йөрдек. Төрле конкурсларда әни. Төрле конкурсларда, әйе. Беренче урын алдым мин, миңа 5 яшь булганда. Ансы инде уже МВД конкурсы булган иде. Ну, Минем шундый бер хәрби булгач инде, аңлашыла. Шкатулка, агач шкатулка биргәннәр иде. Исәнме ул? Әлеге вакытта юк инде уже. Кая куйдың? Ул бит, ул бит синең талисман булырга тиеш, шкатулка. Ярар. А? Исән түгел, син шундыйны ясат барыбер, истәлек итеп. Анасын теге өйләнгәч, балаларың тугач, оныкларың булгач, тез башына утыртырсың шул, менә мин сезнең кебек яшьтә инде, менә бу шкатулканы алган инде. Беренче конкурска катнашын дип өйрәтерсең шуңа. Киңәш инде миңа лайфхак. Алар өчен минем видеозаписьлар бар бик күп. Әйе. Менә иң синең кечкенә чактагы иң беренче видеозаписың ничә яшькә туры килә? 4 яшь. 4 яшьтә. Син әле хәтерләмисең үзеңне хәтта. Үзем хәтерләмим, әйе, бик кызык теге карап утырырга. Бәхетле балалар сез, ә? Аллага шөкер. Минем беренче видеозапись кайда бер 15 яшь. Шулаймы? Әйе, 15-16. Син 4 яшьтә. Шәп бит. Ярар, шулай иттереп син инде җырладың, җырладың да. Өстәләге музыка мәктәбенә йөргәнсеңдер инде аннан соң. Музыка мәктәбенә дә йөрдем, фортепиано буенча, фортепиано класс буенча укып бетерә алмадым инде. Аннары анда күп Өфе сәнгать училищесына кердем мин. Курай бүлегенә. Курай бүлегендә укып, аннары Октябрьскийга киттем укырга. Анда Мусина Галия Закировна дигән укытучыда укыдым мин. Вокал да инде анда. Вокал бүлегендә ул фольклорный ансамбль инде безнең булды. Без анда биеп җырладык инде. Ага. Менә шулай. Димәк, син концертларында рәхәтләнеп биеп тә җибәрергә мөмкинсең. Шулаймы? Әлбәттә. Өстәлгә басып биергә ярамый, син биетер идең әле. Күрсәтер идең әле. Ярар, биербез әле. Тамашачыларыбызга ничек биегәнеңне, әйе. Сәхнәдә күрделәр. Сәхнәдә күр. Концертына килгәч. Шулай бит. Алла Кара әле, без әле һәм син белән күпме сөйләшәбез, суган гына туралды. Ярар. Син башкаларын да турап куй. Менә анда фотода, фотода әйме? Ничегрәк ие, хәтерлисеңме? Түгәрәк. Әйе, менә шул. Менә шулай. Бик калын итмә, әйеме? Һәрхәлдә без ир-атлар Масын калын салмасбыз, колбаса. әйме? Әйе. Ашап куйсаң да була. Ашарбыз. Алып куй читкәрәк. Юк, инде бит. Нормаль, нормаль нәрсә. Әйбәт, шулай әйбәт, әйме? әйбәт, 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 әйбәт. Тураклыйм. Курыкмыйча тура, иң. Ну, пычагы бит аның үткер. Ярар. Укып бетердең. Казанга килешең ничек булды? Казанга мин 11 елда килдем. Татар моңы конкурсында катнашып, лауреат исемен лаек булдым. Аннан соң? Аннары, аннан соң Зиля Сунгатуллина дигән укытучыга кереп прослушиваться иттем консерваториягә. Энем, сиңа консерваториягә кирәк иде. Менә Шулаймы? җырларыңны әзерлә дип килдем, Аллага шөкер, менә укып бетердем инде. Быел. Инде 3 ел үтеп тә китте. А, Әйе. инде, инде. Менә хәзер мин студент түгел инде. Инде студент түгел. Хәзер гастрольләргә йөрисеңме? Гастрольләр, Әле концертлар, концертларны ишеттеңме солянкалар, әле? концертлар. Башкортстанда сольный концертым булды. Күп районнар буйлап йөрибез инде. Үзеңнең группаң бар инде. Әйе. Баянчы, музыкантлар, цветовиклар инде. Син дә үзеңнең гаиләңне җыеп Минем чыксаң да сиңа гаиләңне җыеп чыксаң да сиңа группа оештырырга була. Нәрсә әллә каян эзләп җөрергә кирәк түгел. Охрана да әти булса, әйме? Охрана да әти, әйе. Әни белән дуэт җырласам. Сеңлем минем Сеңлең аппаратурда утыра. Аппаратурда утыра. Аппаратурда Булды, утыра. менә бизнес, Менә. гаилә бизнесы. Бөтен акча янга кала. Шулай бит. Хәзер Шулай инде. җырлар сатып алу да бик кыйбатлы. Шулай, шулай. Соң әниеңә бераз гына, әни, менә бу концерттан өлеш синеке дип. Әниемә бик Акча алып зур. кайтып биргәнең бармы? Әни? Әлбәттә инде ансын инде. Нинди тагын? Мин тура бетерәмме моны? Тура, ашап бетербез. Ай. Димәк, шулай иттереп алып кайтып биргәнең бар инде. Әни, бу гонорар синеке. Теге җырлар өчен ансы бик яхшы Әлбәттә, кабул иткән рәхмәтләрем бу җырны, әни. чиксез, әйе. Ярар. Шуннан, шуннан фестивальләрдә катнаштың. Фестивальдә катнаштым, әйе. Клиплар төшердең. Клиплар төшердек. Хәзерге вакытта. Клип дигәннән син менә Илшат Рәхимбай белән клип төшергәнсең дип беләм мин. Әйе, шулай, шулай, дөрес. Бу Мәдинәм. Мәдинәм җырына клип төшердек, әйе. Аның кушымтасын җырлап бирәсең безгә менә, бер өзеген генә. Бу матур җыр килеп чыккан ул. Мин аны башта теге Мәдинәм гөлкәем җырым әллә дип тора дип уйлап. Шундый. Ну, Кара, элекке җыр кызыган. халык сүзләренә язылган инде. Лилия Боярс иҗат иткән җыр. Ага. Лилия Боярский халык сүзләре Мәдинәм. Авыр булмаса. Бер күпләп бер кушымта җырлап бирсәң дә була, без каршы түгел. Ай янында якты йолдыз, минем йолдызым гына. Мәдинәм гөлкәем, минем йолдызым гына бәгырькәем. Мәдинәм гөлкәем, минем йолдызым гына бәгырькәем. Рәхмәт бик зур. Матур җырлыйсың икән бит син. Шулаймы? Молодец. Өмет бар? Афәрин монда. Өмет кенәме соң? Уңышлар теләп калдык сиңа. Рәхмәт бик Я, зур, Булат. әйдә, колбасаны кыздырып тормый, син аны тураганны кире шунда сал. Безнең инде монда нәрсә туры салып калды? куябыз. Безнең хәзер монда помидор, помидор, сыр. Маслинаны икегә бүләбезме? Маслины. Икегә ярып салсак була инде. Мин аны дүрткә бүләргә дип тора идем. Кирәк түгел. Икегә Юкмы? бүлсәк тә җитә. Сырны инде угыч аша, Әйе. угыч аша гына чыгарабыз. Шулай бит? Без әйе. Димәк, бу саналган эшләрне хәзер башкарабыз. Башкарачак аны, әлбәттә инде, Артур. Хәзер монысын да сырны да угычтан чыгарасың, помидорны да кисәсең һәм иң мөһиме, хәзер камыр басарга кирәк булачак сиңа. Камыр басасың. Ә без бу вакытта барыбыз да бергәләшеп Татмус ТВ телеканалында тәмле көрәштә бик тәмле реклама карап алыйк. Тәмле көрәшебез дәвам итә һәм бездә бүген кунакта Артур Шугаепов, менә безнең пиццеоло ул, беләсезме? Пиццеоло кем икән беләсезме? Пиццеоло. Да инде. Пиццеоло, а? Да инде. Пицца әзерләүче кеше. Әйдә, каршы, Менә көрәшче камырны. Гөлназга каршы. Так, молодец. Ну, Мин- яхшы А. яхшы җәйдең кебек инде. Булдырам. Булдырасың, булдыра. Әйдә, син аны куй хәзер. Так. Безнең вакыт дигән нәрсә бар, вакыт. Вакыт, вакыт дигән әйбер бар инде ул. Әйдә, менә ике яктан тотабызмы? Әйе. О, камыры ничә калын булды моның? Шул нормально булган бу. Әйбәт, әйбәт. Шулай иттерәбез дә инде. Чөнки Гөлназның фотосында мин шулай күрдем, шундый шакмаклы шакмаклы пицца. Пицца иде, әйе, әйе. Өйдә шулай әзерләр бит инде, өйдә. Домашний. Таба белән ул бәләкәй була, менә листка, менә шуны җәйсәң. Бөтен гаиләне туйдыра була. Так. Анасын ишибез. Тизеп чыгабыз. Так. Әйдә син үзеңчә эшлә. Мин үземчә эшлим хәзер. Без помидордан башлыйбыз. Әйдә помидор, аннан соң суган, яме? Әйе. Башта суган ясап та буладыр, ярар. Әйдә, суган салабыз, әйе. Суганны хәтта таратабыз. Таратабыз, әйе. Суган әз булмаган икән. Җитәр. Суган азрак булган, ярар, әз генә тәм керсә җитә ул. Инде бөтенләй суган салмый нигә? Пиццага. Пиццаның Синең Синең әниең әзерлиме пицца? Аны ясыймы? Әзерли, әзерли. Курыкма. Ну, мин бик теге ашарга тырышмыйм андый ашамлыкны. Син попошникмени? Ну, болай бик Сәхнә кешесе матур була бит ул. Шулай. Һәрвакыт пицца ашап кына булмый. Камыр ризыкларына син бераз гына сабырак карыйсың. Сабырак карыйм, әйе. Так. Әниең сиңа һәрхәлдә пешереп куйса да, улым, менә бүген мантыйлар, бәлешләр пешереп куйдым. Юк, әни. Мин бик сирәк кайтам туган якларыма. Шуңа Шуңа күрә кайткач, кайткач ашыйм инде. Аена бер тапкыр ашарга була инде. Яра, булды. Булган. Помидорларны тезәбез хәзер. Так, помидорларны тезәбез матур итеп кенә. Кирәк помидорларны. Шулай. Так. Ә син гомумән җырдан кала тагын берәр мавыгуларың бармы? Син әле өйләнмәгән җегет. Әле, гә. Әлегә шулай, әйе. Нинди мавыгуларың бар тагын? Менә музыкадан тыш. Ниндидер киноларга йөрергә яратасың, яисә чаңгыда шуырга яратасың җәй көне. 5 ел бокска йөрдем мин. Аннары, әйе, спорт буенча. Кит инде. Әйе. Аннары инде мин Куркыныч кеше икәнсең. Куркма. Җырчы боксер. Тимин. Аннары мин инде фотограф булып эшләдем. Так. Син бөтен яктан да өлкәләрне бик кискен үзгәрткәнсең дим. Так, бокста нинди уңышларга ирештең? Сотрясение мозга? Юк инде баш авырта башлагач мин туктаттым. Боксны. Боксны, әйе. Ә болай өмет бар идеме синнән боксер? Кем белгән инде? Боксер чыгара. Хәзер бит сугышып акча эшлиләр. Сугышып инде ул. Беләсеңме син? Хабиб, Хабибны беләсеңме? Хабиб Нурмагомедов, әйе. Ага. Сугышасың да шалт акча җиңсәң. Җиңмәсәң дә бирәләр. Так. Фотограф, боксер, фотограф тагын. Биючедер инде ансы аңлашыла. Ансы инде җырлаганда да. Бию түгәрәгенә җырдыңмы гомумән үзең? Без фольклорный ансамбльдә бит укыгач, әйе, биедек инде анда төрле биюләр булды. Татар, башкорт. Чаңгыда шуасыңмы? Шуам инде болай. Вакыты белән. Вакыт та юк шуырга. Фортепианада уйнаштырга алыштырасыңмы? Әйе, әлбәттә. Әллә онытмадыңмы фортепианоны? Юк, онытмадым. Курай? Консерваториядә укыганда бишле куып куеп чыгардылар. Чыгардылар, әйе. Пианинодан. Менә мин пианист та инде хәзер. Ә эшләп караган булдыңмы берәр мәктәптә? Укытучы булып. Юк, укытучы булып эшләргә теләгем юк әлегә. Ансы инде әйе. Бик матур төзең син помидорларны шундый. Матурмы, шундый? Матур, матур әйе булды. Аллага шөкер, әйе. Так, җитеп торыр, ага. Җитеп торыр. Хәзер инде колбаса алабыз. Колбаса. Колбаса эре булсын. Без син гомумән ит ашыйсыңмы үзең болай? Ит ашыйм инде. Ит ашый торган. Һәр мужик кеше ит ашарга тиеш. Ну, тиеш, тиеш тә хәзер бит вегетарианнар дөньяны басты. Юк, менә. Әйе, тизрәк төзик, чөнки безнең әле синең өчен махсус рубрика да әзерләнеп куйдыган име? Без монда озаклап җәелеп әзерли алмыйбыз. Чөнки әле моны пешеп чыгасы да бар, син беләсеңме? А! Колбаса азрак булды лабаса. Азрак. Шаяртам, азрак түгел, монда безнең әле маслина бар. Менә җәергә кирәк. Кемгәдер эләгә, кемгәдер эләкми инде. Мин тапшыруны алып баручы булгач, мин колбасалырак өлешен кисеп алам. Син үзең ит яратасыңмы соң? Итме? Эй, бөтен нәрсәне яратам итле. Бөтен төрле итне яратам диярлек. О, синең ярдәмең кирәк булачак. Юк, маслина дип инде моны әйдә, алабыз да менә шулай. Таратабызмы? Таратабыз әлбәттә, аны нәрсә карап торасың? Алайса үзем. Менә шулай. Ну, бу маслина гомумән безнең халыкка хас ризык үсемлек түгел инде. Ну, шулай да, шулай да рецепт итальянлык булгач, анда ул бернинди үсә алыр. Булгалый. Күбрәк тә булды кебек. Беразын алып ташлыйк. Алайса ачырак тәм бирергә мөмкин ул. Так. Ашыйсыңмы син мондый әйберләрне үзең? Үзем ашыйм, әйе. Яратасыңмы? Яратмасаң салып тормыйбыз. Ашыйм. Салмасаң, рецептың Гөлназга кебек булмый. Әйдә, син белән эшлибез. Хәзер бераз майонез салабыз да. Сырны инде пешеп чыгар алдыннан. Таратырбыз. Өстенә таратырбыз, әйе, ул шундый шәп булачак. Хәзер сыр салсак, ул бераз көйдергә мөмкин. Шулай бит? Әйдә. Так, майонезны ачабыз. Ага. Ачмыйча салып булмас инде аны. Киттек нәрсә. Шал, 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 шал өстеннән. Так, монда барысы да әзер булды кебек, шулай бит? Вилканы бир әле. Чәнечке. Чәнечкене бераз гына таратабыз. Кирәк тә түгел, әйме? Бераз гына. Е, ай, тиеп тормый әле. Шәрл шулай. Син бит консерваториядә укыгач, син итальянча белергә тиеш. Сезне өйрәтәләр анда. Мин дә слух буенча гына ул итальянский операларны өйрәндек. Ничек бу? Перфекто булдымы? Белиссимо. Белиссимо. Перфекто. Яхшы, бисмилла әйтеп. Бисмилла әйтеп. Озатабыз. Безнең духовкага. Духовкага һәм инде берничә минуттан сырын да чыга алабыз, әйе. Тәмле булып пешәме. Пиццаны озаттык, ә хәзер синең өчен махсус рубрика. Артур, миңа билгеле булганча, син бик актив инстаграмщик. Син инстаграмда да фотолар чыгарып барасың. Һәм бик күп кешегә, артистларга син язылган әле. Подписан. Шулай булгач, син инде үзеңнең коллегаларыңны бик яхшы беләсеңдер дип уйлыйм мин. Һәм синең өчен рубрика менә күзләреңнән, күзләреңнән таным дип атала. Мин сиңа хәзер җырчыларның күзләрен күрсәтәчәкмен. Җырчылармы, артистлармы? Син аны Мин аларны танырга тиеш буласың. Шул гына күзләре, әлбәттә инде, асты өскә килгән бераз. Бу безнең татар эстрадасының йолдызларымы? Ну, әйтмим, мин сиңа барысын да. Син менә кара менә бу. Алар синдә бар. Болайга бер. Я, бармыйм, алай җиңел булыр иде бит. Кем бу? Менә бу кем беренчесе? Ну, син әйт, әле, бу кызмы, җегетме? Кыз инде. Кыз инде, әлбәттә, әйе. Так. Татарстаннанмы, юкмы? Башкортстаннанмы? Ну, алай караган кызым бераз гына. Әйдә, әйт, әйтеп кара, әйтеп кара. Татарстанныкы түгел. Так. Татарстанныкы. Татарстанныкымы? Әйе. Так, кем икән ул? Бер, ике, өч, бер исем әйт. Әйт берәр исем. Артур. Ильвина булсын әйдә, җырчы. Молодец! Чынлап. Әнә бит. Вау! Кара әле. Син белән таныш. Таныш түгел. Без иҗатын... теге атнада банкетта эшләп алдык инде, әйме? Җырчы буларак теге чакырдылар да, Эльвинаның әти-әнисе белән таныштым шунда. Алар да җырладылар шунда. Әти-әниләре дә. Әти-әниләре. Икенчесе менә бу кем? О, бу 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 так. Итальянский актер, по-моему. О, итальяно. Юк, Нагиев ул, Нагиев. Молодец. Белдең. Бу киносын карадыңмы? Юк әле. Яңа чыккан кино бит бу. Так. Бу җегетме, кызмы бу? Так. Ә, болай итеп аны. Аны мин дә каем шулай иттереп. Кыз. Кыз, әйе. Хатын диген дияр. Хатын кыз инде. Кияүдәге. Кем белгән инде? Юк, кияүдә мин сиңа бел, мин беләм. Белеп әйтәсеңме? Әйе, белеп әйтәм. Так, кем икән ул? Так, так. Татарстанныкы, Яр Чаллы шәһәре. Яр Чаллы. Нән. Нән. Нән? Нән. Э. Э. Кем икән ул? Эл. Элм. Элми. Эльмир. А, Эльмира Нагимова мени? Эльмира. Нагимова? Эльмира. Ансы Эльмира, ансы Эльмира. Эльмира кем әле ул теге, беләм, беләм, әйе. Белдең. Эльмира Сулейманова, әйе. Молодец. Һәм тагын берсе. Фамилиясен искә теге төшереп. Так. Бу күзләрне, бу күзләрне кайда күрсәм дә мин. Күзләр. Мгм. Кем икән ул? Бу. Ну, гомумән, Татарстаннан түгел. Ну, ярар, хәзер Татарстанныкы түгелме? Татарстанныкы инде инде, күптән Татарстанныкы инде. Ну, чыгышы белән Татарстаннан түгел. Татарстан янында. Ну, әлеге вакытта Татарстанда. Башкортстанда да аннан да түгел. Актриса җырчымы? Җырчы. Җырчымы? Ульян якларыннан. Белмим. Әйттең бит инде. Алсу мени? Алсу, а Бәлханова. А, Бәлханова. Менә шулай. Җитеп торыр? Җитеп торыр, әйе. Нәрсә дип әйтәсем килә сиңа? Афәрин. Бирем авыр. Мин әле үзем дә син урында булсам таныр идемме, юкмы? Билгесез. Афәрин. Бер икесен таныдың кебек. Күбрәк таныдым әле. Күбрәк таныдым. Кара әле, Артур, безнең пицца инде пешеп чыга диярлек. Әйдә без аңа сыр салыйк әле. Әйдә салыйк әле. Тиз генә сырны салыйк та. Кара ничек кабарып чыккан. Ого-го! Бигрәк оста камыр баскансың син. Пешә күрмә. Рәхмәт. Кайнар. Ага. Бераз сырын салабыз өстенә. Так. Бик шәп кенә матур гына булачак. Чын кулинарлар кебек шулай итеп Тот та тондыр инде дип әйтәсе бик килә. Юк инде аны матур итеп әзерләргә кирәк. Артур. Артур, менә шулай ярак. А, бу ябышкан икән бераз. Юк, син аны нирәк, эрерәк таратыбрак Юк, салмакчы идем. Эрерәк угычтан чыгарасың дип уйлаган идем. Менә хәзер инде. Так. Бик матур булды, бик тәмле пицца булачактыр дип Ла пицца. Һәм өметләнәбез. Так. Артур, әзер? Әзер. Әзер. Әзер, бер, ике, өч. Һәм тагын пицца. Инде берничә минуттан пицца безнең пешеп тә чыгачак. Так, Артур, минем синнән сорыйсым килә. Әлбәттә, безнең ел вакыйгасы, ел ахырында һәрвакыт дип әйтик инде традицион рәвештә Пирамида күңел ачу үзәгендә үтә торган татар җыры фестивале турында. Бу мәсьәлә фестивальне күзәтеп барасыңмы? Кайчаннан күзәтеп барасың? Ничәнче елдан бирле? Һәм хыял максатларың бармы әлеге татар җыры белән бәйле? Әлбәттә инде татар җырында катнашасы килә, алла бирсә, барысы да булып чыгыр дип уйлыйм. Уйлыйм, киләчәктә инде. Киләчәктә, Шундый максатың бар синең. Планлаштырам инде. Планлаштырасың. Гомумән, үзең әле фестиваль турында нәрсә әйтә аласың? Менә синең өчен татар җыры фестивале нәрсә ул? Яңа ачылыш, халыкка үзеңне таныту. Анда катнашу. Катнашу, әйе, ул бит инде зур үсеш бирә. Ә синең берәр тапкыр барып конкрет концерт залыннан күзәткәнең бармы, әллә телевизордан? Юк, телевизордан барысы да телевизордан гына карыйлар бит. Телевизор заманасы. Интернет, телевизор. Хәзер кеше бик әз йөри бит концертка. Телевизор. Ну, бу сүзләр татар җыры фестиваленә кагылмый. Дуслар, сез дә 22 декабрь көнне Пирамидага кичке сәгать 5-тә татар җыры фестиваленә килә аласыз. Билетлар әле алырга мөмкин, шуңа күрә ашыгыгыз, әлеге грандиоз шәп тамашаны сез үз күзләрегез белән күрергә тиешсез. Шулай ук бу көннәрдә, бүген иртәгә дип әйтик, безнең зур бәйрәм, ул да булса әниләр. Әниләр көне, әйе. Әниләр бәйрәме дип әйтәбез инде. Синең тормышыңда синең әниең Нагилә бит әле. Нагилә. Аерым урын алып тора инде аңлавымча. Форсаттан файдаланып син әниеңне котлый аласың, мин дә әниемне котлыйм, әнием мин сине яратам. Менә хәзер синең сүзләрең, синең әниеңә, барлык әниләргә. Рәхмәт, Булат. Әнием, мин сине әниләр көне белән котлыйм. Исәнлек, саулык, тазалык телим. Үзеңә мин сине бик нык яратам. Һәм инде барлык әниләр өчен менә шушы җырым сезнең өчен бүләк булсын. Әйдә әле. Нинди сүзләр табыйм, әнкәй, сиңа, булыр төсле булыр аз гына. Шуны белсин, кадерле без син булганга, тәрәзәләребез балгына. Шуны белсин, кадерле без син булганга, тәрәзәләребез балгына. Афәрин, сүзләре оригиналь. Рәхмәт. Тәрәзәләребез Әнием иҗат иткән җыр. Ә сүзләре кемнеке? Әнием иҗат иткән җыр. Ә көе? Көе дә әниемнеке, сүзләре дә әниемнеке. Ул шундый, шундый романтичный менә. Мин теге әниең буларак дип әйтик инде шулай. Үзең җыр сүзләрен дә, көен дә. Инде күз алдында тотасың, улым башкарачак бит әле моны миңа дип. Нагилә апа, котлыйбыз, яме, шундый менә бик талантлы бала үстергәнегез өчен рәхмәт сезгә. Алла бирсә, моң татар моңы дип әйтик, югалмас менә шундый җегетләр үсеп Рәхмәт, килгәндә, зур. җырлаганда, иҗат иткәндә һәм әлбәттә инде аларга ярдәмче әниләре булганда. Дип әйтик. Яхшы, әниләр, барыгызны бәйрәм көне белән. Инде кара. Менә әниңә кайтасың бит шулай гына? Кайтам, әйе. Сезнең кухня бар ни шулай бит? Бар, бик зур. Анда матурмы кухня сезнең шулай? Матур, матур. Безнеке кебекме? Безнеке ошыймы сиңа? Ошый, бик комфортно. Бик, әйе, бик Бик рәхәт, әйе. Ачык төсләрдәме? Ачык, әйе. Менә әлеге кухняны безгә, менә әлеге җиһазларын дип әйтик, Центр мебели кибете килеп урнаштырды. Дуслар, әгәр сезгә шундый җиһазлар кирәк булса, Журналистлар урамы 56 йортта урнашкан Центр мебели кибетенә барыгыз, заказ бирегез, өегезгә килерләр, барысын да үлчәп алырлар, размерларын алырлар да, үзләренә китерерләр дә, ясарлар да, килеп әле урнаштырып та бирерләр, әйе. Зур рәхмәт спонсорыбызга, дуслар. Инде берничә минуттан, берничә мизгелдән без әлеге пиццага дегустация ясаячакбыз. Дуслар, шулай иттереп безнең пицца әзер. Башкорт, татар, Италия пиццасы булды инде бу. Аллага шөкер, әзерләдек, әй. Гөлназ, Гөлназ җибәргән рецепт буенча мин кара, әле генә фотографияне карадым. Ул җибәргән фотография һәм синеке неме? Нәкъ шундый ук. Нәкъ шундый ук, әй. Үзе әйтеп тора. Менә мин әйтә дишем, нәкъ шундый ук, әле тәмен кабып карамадым, тәмле микән? Ярар, тышкы кыяфәте буенча менә бөтен нәрсә дә тәңгәл туры килә. Мин хәтта, белмим, пиццаны ашап караганчы ук, әле тагын әйтим бер нәрсәне, шул хәтле моңлы матур итеп җырлап бирдең, әниләрне дә котладым. Ансы да бонус буларак инде, мен. Гомумән, кабып караганчы ук әйтим мин сиңа. Менә бу, юк, башта кабып карыйм әле. Башта дегустация ясыйк әле. Әйе, дегустация ясап карыйк әле. Җиңдерер иде бугай, әйме? Ә. Ашап карап, бөтенләй ашарлык булмаса. Син беренче ашап кара. Әлбәттә, әлбәттә. Гомумән, пиццаны кулга тотып ашарга яратам. Әйе. Булдан тәмлерәк була бит. Тәмлерәк, әйе. Сырлар, ой, сырлар. Үзебезчә. Сырларны яратам. Ну, ну. Ничек булган? Тәмле, дуслар. Менә болай. Син шуннан ашарсың. Тукта әле, монда бит җимешен юган түрә кирәк. Ай! Молодец! Афәрин! Шулай итеп, безнең тапшырыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлык җәмгыятеннән әлеге шәп искиткеч тәмле пешерә торган менә бу моны кәстрүлдә жарим дип таба дисәң дә була инде. Моны таба дип, моны таба буларак та кулланырга була. Монда беренче ашта пешерергә була, монда икенче ашта пешерергә була. Мен универсаль менә бу савыт. Без аны чын күңелдән сиңа тапшырабыз. Беләсеңме, минем уйлавымча, син моны әниеңә алып кайтып тапшырырга тиешсең. Тәмле, тәмле ризыклар пешерергә. Ул сиңа пешереп, сине сыйлар дип уйлыйм. Менә шул. Бик зур рәхмәт, Булат. Зур үс, акыллы бул. Иҗади уңышлар сиңа. Әйдә, инде телевизион тамашачыларга, гомумән, якыннарыңа сәламнәр әйтә аласың һәм матур теләкләреңне ирештерә аласың. Рәхим ит. Бөтә булган дусларыма, туганнарыма, әниемә, әтиемә, туганыма кайнар сәлам. Менә шушы матур тапшыруда катнашып, ул үзе бер бәхет, менә шундый кешеләр белән очрашу, Булат белән. Сиңа бик зур рәхмәт. Килгән шулай. Ярар, чакырырга торыгыз, чакырып торыгыз. Иҗади уңышлар сиңа. Бик зур рәхмәт. Концертларың гөрләп барсын. Концертыңда көтеп калам сине. Иҗатың гөрләсен. Казанда булганда чакыр. Казанда концертың булса чакыр, килербез, яме? Ярар. Сөйләштекме? Сөйләштек. Бүгенгә тәмле көрәшебез тәмам. Дуслар, сез дә үзегезнең кызыклы, катлаулы, шәп, тәмле рецептларыгызны экранда күрсәтелгән номерга юллагыз. Юллагыз, фотога төшереп юллагыз. Без аларны әлбәттә инде артистларыбызга тәкъдим итәрбез. Алар пешерерләр һәм бергәләшеп Кукмара табалары өчен көрәшерсез. Бүгенгә тапшыру тәмам. Зур рәхмәт. Алдагы очрашлар кадәр исән-сау булыгыз. Ашларыгыз тәмле булсын.